Türkiye başkalası Ankara'da 13 saat isimsiz muhtaram toңшар. Бүгін 2026 yılının 3 may якшәмбе көн. Сіз турдан тур эфирде Türkiye Avazı Radyosu'nun татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Біздің программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц сышлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Тапшырыбыздан кабатлавын Казан вакыты белән сагат кичке 8 ортада интернет һәм яшьтанша Вот West радио каналынан тыңлыйларсыз. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның мәдәни мирасы программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye Avazı дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye Газага ярдәм алып бару өчен юлга чыккан глобаль сумут флотилиясына Израиль көчләренең халык расуларда оештырылган тентүдән соң үз ватандашлары белән бергә активистларны илгә кайтарды. Анкара 14 төрле илдән кешеләр урын алган төркемнең Түрк һава юллары очкычы белән тиз һәм эмин рәвештә эвакуацияләнүен һәм операциянең төрле дәүләт оешмаларының координациясы белән башкарылуын белдерде. Тышкы эшләр министрлыгы министр урынбасары Али Үзәл Истанбул һава мәйданында каршы алынган активистларның исән-имин кайтуыннан шат булуын җиткереп, Төркиянең ватандашлары өчен очкыч җибәргән бердән-бер ил булуына басма ясады. АКШ аралашчылыгында урнаштырылган утны туктатудан 6 айдан күбрәк вакыт узуына карамастан, Газа әле һаман зур күләмдә картага төшелмәгән зират күренешендә. Газа граждан саклану һәм харисның күптән түгел чыккан хисабына күрә, ким дигәндә 8000 фәлистинне үз йортларының җимрекләре астында калган вазгыятта. Утны туктатуга карамастан, төбәкне физик яктан торгызу эшләре бернинди алга китешкә ирешмәде диярлек. Бүгенге көндә 68 миллион тонна чүп-чорның 1%-тан да кимрәге генә чыгарылган. Трамп АКШның Германиядәге хәрби расаның 5000-дән тагын да күбрәк киметәчәген белдерде. Илбашы Дональд Трамп Америка Кушма Штатлары Германиядәге хәрби контингентын 5000 гаскәридан тагын да күбрәккә азайтачак дип кисәтте. АКШ илбашы Дональд Трамп Германиядәге көчләрен киметү карарыннан соң Америка Кушма Штатларының хәрби контингентын 5000 гаскәридан тагын да күбрәк азайтуны планлаштыруын әйтте. Трамп Шимәкендә Флорида штатында Европадан хәрбиләрне кайтару адымы турындагы сорауга зур күләмдә кимедәчәкбез һәм 5000-дән тагын да күбрәген кайтарачакбыз дип әйтте. Пентагон җомга көнне Европадагы иң зур АКШ хәрби базасы булган Германиядәге хәрбиләр санының кимедәчәген игълан итте. Иран сугышы һәм тарифлар мәсьәләсендәге килешмәүчәнлекләр Вашингтон белән Европа бүлектәшләре арасындагы киеренкелекне арттырды. Пентагон сүзчесе җомга көнне АКШ саклану министрының Германиядән якынча 5000 гаскәрине кайтаруны боеруын әйткән иде. Бу адым Трампның Вашингтонның илдәге хәрби контингентын күздән кичерүен әйтүеннән ясалды. Аның сүзләре Германия канцлеры Фридрих Мерц АКШны Иран белән сугышта ачык чыгу стратегиясе булмауда тәнкыйтьләгәннән соң яңгырады. Мерц шулай ук Иран җитәкчелеге сөйләшүләр вакытында Американы кимсетте дип белдерде. Шул ук вакытта Вәкилләр палатасы һәм Сенатның Кораллы көчләре комитетлары рәисләре бу карардан борчуларын белдерде. Сенатор Роджер Вейкер һәм вәкил Майк Роджерс Шимәкендә бастырган белдерүләрендә Германиядән АКШ бригадасының кайтарылуы карары аркасында бик борчылабыз дип әйтте.
Türkiye ovozı dolqunlarında so'nggi xabarlar tinglaysiz. İran AQShga dengiz qamalishini ham Iran bilan Livandagi so'g'ishlarni bitirish uchun bir oy vaqt berdi. Trump Iran taqdimidan qanoat bo'lmavun, lekin buni qorab chiqishini bildirdi. Shanba kuni Axios tarafidan yetkazilgan xabarga ko'ra, Iran Ormuz bo'g'ozining qabat ochiluvini, AQSh dengiz qamalishining amaldan chiqariluvini ham Iran bilan Livanda so'g'ishning doimiy bo'larak bitiriluvini qo'g'ilishli kelishuvchilar uchun bir oylik vaqt tanidi. Tehron Atna kechin Washingtonga qissa kelishuv uchun 14 maddalik yo'naltirilgan taqdim jiberdi. Dokument bilan tanish bo'lgan ikki chig'anoq taqdimda dengizga chiqu mumkinligini berishak, AQShning harbiy dengiz qamalishini bitirishak ham ikki yoqda da uzoq vaqtli o'tni to'xtatuvni o'rnashtirajak kelishuvga erishish uchun bir oylik tugal vaqt belgilanganini aytdi. Xabarchilarning yangi hujum buyrug'i berilishakmi degan so'rovni AQSh elboshi Donald Trump shanba kuni agar ular o'zlarini noshir tutsalar, noshir narsa ishlasalar, hozirga biz kutib quramiz. Bu hech shaksiz mumkin deb javob berdi. Chig'anoqlarga ko'ra, taqdim boshlang'ich kelishuvga erishilgandan so'ng atom programmasidan yo'naltirilgan istama bir oy davom etishak ikkinchi etapni ko'zda tutdi. Trump juma kuni Iran taqdimidan qanoat tugilligini aytsa-da, shanba kuni Palm Beach'dan Miamiga o'shar oldindan jurnalistlarga o'shish vaqtida taqdimni qarab chiqishini aytdi. Men buni tekshiram, so'ngra xabar etarman. Ular kelishuv konsepsiyasi turida so'rashdilar. Hozir ular menga to'liq tekstni berishaklar, dedi u. Birinchi minutdan so'ng Trump o'zining sotsial media platformasidan o'rtoqlashgan yozmasida ko'pga qotiroq ton bilan murojaat etdi. Buni qabul etarlik deb ko'z oldinada keltira olmayman, deb bildirdi ham Ironning so'nggi 47 yil ichida kishilikka ham dunyoga ishlaganlar uchun alijdarlik zo'r beya to'lanmagan aytdi. Shuluq bildiruvlarında Trump İran portlarının qamavini bek do'stona ham baxtsiz chora deb atadi ham uning dushmanliklarining bituvi turida rostlovini qarshi kelmagini bildirdi. AQSh yaqin Kunchiqishdagi birlikdoshlarini 8 milliard 600 million dollardan ortiq qurol sotuvini rostladi. Bu bildiruvlar AQSh Izrail so'g'ishi boshlangandan so'ng 9 otni ham tuturuqsiz o'tni to'xtatuv kuchga kirgandan so'ng 3 otnadan ortiq vaqt o'zgash yasaldi. AQSh Davlat departamenti yaqin Kunchiqishdagi birlikdoshlari Izrail, Qatar, Kuveyt ham Birlashgan Arab Amirliklarini umumiy bayasi 8 milliard 600 million dollardan ortiq bo'lgan harbiy sotuvni rostladi. Davlat departamentining jumla kungi bildirulari AQSh ham Izrailning Ironga qarshi so'g'ishi boshlanganga 9 otni, Pokiston aradoshchiligi bilan erishilgan tuturuqsiz o'tni to'xtatuv amalga kirgandan so'ng 3 otnadan ortiq vaqt o'zgash yasaldi. Bildiruvga qaraganda, Qatarga 4 milliard dollarlik Patriot havo ham raketa saqlanuv ta'min xizmatlari ham 992 million 400 ming dollarlik Advanced Precision Kill Weapon System sistemalari sotuv rostlandi. Bundan tashqari Kuveytga 2 milliard dollarlik integratsiyalangan so'g'ish idoratu sistemasi ham Izrailga 992 million 400 ming dollarlik Advanced Precision Kill Weapon System sistemalarini sotuv rostlandi. Shulay o'q Birlashgan Arab Amirliklarına 147 million 600 ming dollarlik APKWS sistemaları sotuv rostlandi. Bildirildi aytilgancha, Qatar, Izrail ham Birlashgan Arab Amirliklarına APKWS sistemaları sotuvda tub podrachik BAE Systems bo'lacak. AQShda maktab bilim belgisinde jinguvchilar Turkiyaga kelishak. Jinguvchilar Washingtondagi National Press Club'da o'zgan tantanada e'lon etildi. Amerika Qo'shma Shtatlarida ilk ko'lamda uyushtirilgan akademik baygida jingan litsey o'quvchilari tezdan Turkiyaga sayohat etishak. Amerika Dünya İşleri Şuraları tarafından uyushtirilgan 24
Yıllık Akademik World Quest milli konkursu yigінші 20-28 aprelde ozgan 2 günlük şoradan soň Washington'dağı National Press Club'da böleklew tantanasynda ýaglan edildi. Indiana ştatındağı Carmel lisey okuçları bu yıl barlyk komandalarına ijiňip birinci orunny ýawladylar. 4 okuşudan hem olarning okuluşlarından turgan jiňüşi komandaga Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň Washingtondagy direktory İsmail Öztürk İstanbulga barıp gaýtu biletlerini topşurdy. Ozan ýyl başga mektepden jiňüge girişken okuçlar da şuluk ýyganaçylyk sponsorlyk negizinde biletler algan idi. Beýgede barlygy 34 lisey komandasy gatnaşdy. Beýge günüzek wakaýalar, FIFA Dünya Kubogy, kahwe, şokolad kebek towarlar hem global temalaryny öz içine algan 10 tur yarışynyň maksady ýogary synyf okuçlar arasynda global meseleler turunda maglumatny hem aňlawuny artdyru. Muhtaram tamaşaçysy, Türkiýe Owazy dokunlaryndan soňky haberler tynladyňyz. Türki dünýäniň medeni mirasy. Muhterem tыңлаучылар, Türki dünýäniň medeni mirasy tapşyru tüzmebizniň bugünkü şygarylışynda bir kişiniň kalemi millet ýazmyşyna niçik täsir etýügi turunda söz alyp barabys. Bu şahys şagyr gynä tügel, ul hatir, tawuş, garşylyk görsetiniň näq mene özü bolgan Bahtiýer Wahapzade. Onu aňlatu şynlykda bir kişini aňlatu tügel, onu aňlatu halyknyň içki tawuşyn tыңlawul. Bahtiýer Wahapzade 1925 ýylynyň 16 awgustynda Şekide tuwa. Azerbaýjan Döwlet Uniwersitetining filologiya fakultetinde bilim algandan soň ul anda köp ýyllar okutuşy galim bolup işleýär. Sovet şarynda til, uzaň hem watanga mehabat kebek temalaryny ýaktyrtgan eserleri bilen Wahapzade milli aňny nygıtuga ilişkirtgen mühim ziýaly bularak tanyla. Ul şulay ok halyk işanyşlysy da bolup işleýär. Sosial hem medeni turmuşda aktiv rol oynay. 2009 ýylynyň 13 fevralinde Bakyda wafat bolgan şagyr köçli intellektual hem edebi miras kaldyra. Bahtiýer Wahapzade 20-nji gasyr Azerbaýjan edebiýatynyň eýdep baruşy şahyslarynın birisi bularak şagyr gynä tügel, pedagog hem fikir ýesi bularak da ýaş buwunlaryny terbiýelewge ilişkirdi. Wahapzade öz eserlerinde ana tilini saklaw, milli uzaň hem azatlyk temalaryna mürajaat ede. Gady, lekin tiren hikaýelew bilen ol şahsy hislerini sosial meseleler bilen birleşdire. Edebiýatny sangat etip gynä tügel, aň hem garşylyk görsetүү kuraly etip görüp, nykly daimi ýygynty is kaldyra. Bahtiýer Wahapzade şihriýetinde garşylyk görsetүү turunda söz barganda biz sugyş kırlary ýa-ki şow-şuwly berilişler turunda tügel, kirisinçe tagында tiren, tynyş, lekin köpke daimi kireşni görebiz. Bu garşylyk görsetүү halyk öz tilin ýogaltmasyn, öz aňyn unutmasyn hem hatirin saklap kalsyn üçin alyp barylgan ýaşaw üçin kireş. Onun şiirlerinde garşylyk görsetүү sözler köşe bilen şagyla. Bahtiýer  Wahapzade 1925 dünýäsi hatireler hem tiren işki tynlyk bilen formalaşgan dünýä. Balaşakda ul hakykatnyň ýyşkyny äýtilmişe galaşagyn aňlady hem gümürin bu ýaşyryň hislerini aşuga, özü görgenlerini halyknyň ortak hatirine eýlendirүүge bagyşlady. Wagt uzu bilen anyň kalemi bildirүү, jitkürüş arasyndan da köbrekke vicdan tawuşyna eýlendi. Ýazu anyň üçin saklanyrga teýişli hislerini ýertüşe idi. Anyň üçin til üz aň hem hatir. Şoňa görä ul tilini saklawny halyknyň ýaşaýyşyn saklawga teň dip sanady hem tynyş gynä, lekin nyk garşylyk görsetүү bilen sözler içinde kireşdi. Basymlarga garamasdan ul öz sözlerinden vaz geçmedi. Kişini özekke koygan güçlü edebi miras kaldırdı.
Бәхтияр Вахапзадә сүзләре белән кешеләрнең күңеленә үтеп керә алган көчле шагыйрь. Аның шигырьләрендә ватанга һәм ана теленә мәхәббәт тема гына түгел, яшәүнең төп элементы. Ватан, хәтерләр, кайгы, сагышлар һәм үзаң берләшкән изге кыйммәт, ана теле милләтнең рухы һәм хәтере. Тапшыруыбыз ахырына якынлашканда аны шагыйрьнең рухын иң ачык чагылдырган шигырь белән тәмамларга телибез. Чөнки кайбер авызлар хикәяләр белән түгел, бары тик шигырьләр белән генә җиткерелә. Вахапзадә йөрәгеннән агып чыккан бу юллар хушлашу да, мәңге бетмәс-төкәнмәс хәтернең дә изе. Без сөйләшә башлаганда телебез әни дип ачыла. Безнең беренче дәреслегебез туган тел дип атала. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөньяның мәдәни мирасы тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында Бәхтияр Вахапзадә турында сүз алып бардык. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Көненә 245 миллион чынаяк шәй. Кытайдан Кара диңгезгә кадәр сузылган гасырлык сәяхәт. Шәйгә кагылышлы фәнни сер һәм бер милләтнең шәйгә мәхәббәте. Бүгенге тапшыруда сүз төрек шәйе турында бара. Шәй Төркиянең алыштыргысыз эчемлеге. Шәй үсемлегенең дөньяда Кытайдан таралуын беләсезме? Шәй яфракларын кайнар суда төнәтеп ясалган бу эчемлек эчендәге тейин матдәсе ярдәмендә арыганлыкны бетерә, кәефне күтәрә, капиллярларга кислород ташып авыртуны баса. Шуңа күрә иртәнге аштан башлап көн дәвамында шәй эчәбез. Кара шәй, яшел шәй, ак шәй, кайберләре аны шикәр белән, кайберләре сөт, кайберләре лимон белән эчә. Кышын кайнар, җәен суык эчүчеләр дә бар. Шәй Төркиягә ничек килгән соң? 17нче гасырдан башлап Госманлы императорлыгында билгеле була һәм кулланыла ул. Уйлап карагыз, Европаны кахве белән таныштырган һәм аны популяштырган төрекләр 20нче гасыр башында үз җирләрендә шәй җитештерергә карар кылалар. 1917 елда Халкалы авыл хуҗалыгы мәктәбе директоры Али Рыза Әртән җитәкчелегендә үткәрелгән тикшерүләрдән соң моның өчен иң ярашлы төбәкнең Кара диңгез булуы ачыклана. 1923 елда Төркия җөмһүрияте төзелгәннән соң шәй темасы игътибардан читтә калмый. 1924 елда Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе тарафыннан кабул ителгән 407 номерлы канун белән Риза вилаяте белән Боршка җирлегендә урман чикләвеге, әфлисун, мандарин, лимон һәм шәй үстерү турында карар кабул ителә. Шулай итеп, төп чыганак булган Көнчыгыш һәм Көньяк Азияга альтернатив җитештерү булдыру өчен эшкә керешәләр. Шәйне төрекләр шул хәтле яраталар ки, ул милли эчемлеккә әйләнә. Соннар гаҗәеп. Риза шәй тикшерүләре һәм куллану үзәге мәгълүматларына караганда, төрек халкының 96% көн сайын шәй эчә. Көнлек шәй эчү күләме 245 миллион чынаяктан артык. Бер кешегә елына 3-4 килограмм кыры шәй туры килә. Төркия дөньяда жан башына иң күп шәй туры килгән ил һәм ул шулай ук дөньяда 3нче зур шәй базарын тәшкил итә. Төркиядә җитештерелгән шәйнең яртысыннан күбрәге Ризада үстерелә. Елның күпчелек өлешендә яңгыр яуган Кара диңгез төбәгендәге Трабзон, Артвин, Орду һәм Гересун кебек вилаятләрдә дә шәй җитештерелә. Ул төбәкнең иң мөһим керем һәм эш белән тәэмин итү каналларының берсе. Монда шәйнең әһәмияте хәтта архитектурада да чагыла. Риза Артвин аэропорты манарасы нечкә билле шәй бакалы формасында төзелгән.
Кара диңгез төбәгендә 229 шәхси һәм 45 дәүләт милкендәге чәй эшкәртү корылмасы бар. Бу төбәктә җитештерелгән чәй дөньяда төрек чәе буларак билгеле. Соңгы елларда продуктларны төрлеләндерү ягыннан да мөһим адымнар ясалды. Чайкур маркасы 25 төрле чәй һәм чәй эшләнмәләре, шул исәптән органик, яшел, ак, порошок чәй җитештерә. Риза Рәҗәп Тайып Эрдуан университетында чәй геннары банкы булдырылды. Моннан тыш Шри-Ланкадагы бер чәй төренә Эрдуан чәе исеме бирелде. Тагын бер горурланырлык казаныш төрек чәе ЮНЕСКОның матди булмаган мәдәни мирас исемлегенә кертелгән. Хәзер теманың бәлки дә иң кызыклы өлешенә күчик. Төркиядә чәй эчелгән кечкенә пыяла стаканнарның ни өчен нечкә билле булуы турында уйладыгызмы? Төркиядә чәй эчемлек кенә түгел, сөйләшү, әңгәмә кырып җибәрүнең башлангычы да. Кунакка чәй эчәсеңме дип әйтү чынлыкта әйдә бераз утырып сөйләшик дигәнне аңлата. Һәм бу чәй һәрвакыт нечкә билле кечкенә пыяла стаканда бирелә. Нечкә билле бу чәй стаканының аскы өлеше тар, өске өлеше киң. Бу чәйнең төбен кайнар тота, өске өлешен бераз суыта. Шулай итеп чәй эчүне җиңеләйтә. Ягъни ул кечкенә нечкә бил чәйнең дөрес температурада булуын тәэмин итә. Шулай ук чәй стаканы пыяла булганлыктан чәйнең төсе дә бик ачык күренә. Аның ачык яки куе икәне дә шунлык аңлашыла. Чәйнең идеаль төсе төрекләр әйтмешли куян каны төсендә, ягъни куе кызгылт төстә. Тагын бер мөһим нокта, нечкә билле булу аркасында чәй стаканын кайнар өлешенә кагылмыйча тотып була. Ул бик нәфис, матур күренә һәм бармакларны да пешерми. Бүгенге көндә бу чәй стаканы һәр кайда, чәйханәләрдә, иләрдә, офисларда, авылларда. Нечкә билле чәй стаканы төрек мәдәниятының иң танылган символларының берсенә әйләнде. Бүгенге тапшыруда Кытайда башланган Кара диңгезнең ямь-яшел калкулыкларында киң тамыр җәйгән табыннарның күрке булган чәйнең 100 еллык тарихына тукталдык. Чәйләрегез тәмле булсын, чөнки чәйнең һәр йотымы гасырлык хезмәт, мәдәният һәм мәхәббәт җимеше. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.